Сәлам, шаян тиктормас һәм һәрвакыт кызыксынучан дусларым! Сезнең кулларыгыз эшкә тотынырга әзерме инде? Алайса тизрәк кушылыгыз, эшебезне бергәләшеп башлап җибәрик. Таныш булыгыз, бу давулджу. Икенче төрле әйткәндә, барабанчы. Төркиядә шушы кешеләр ураза вакытында кешеләрне сәхәргә уятып йөриләр һәм моның өчен барабан кулланалар. Бүген без нәкъ шуны ясап куячакбыз да. Моның өчен безгә ике тимер капкач, бер-берсе белән тоташкан ике сәйлән, менә шушындый таякчык яисә калын катыргы, барабанчы үзе, кайчы, җилем яисә икеяклы скотч һәм аны ясау өчен төсле фломастерлар кирәк булачак. Эшебезне башлап җибәрик. Баштан безнең барабанчыны кисеп алырга кирәк булачак. Менә шулай килеп чыга. Хәзер аның барабанын ясарга кирәк булачак. Моның өчен ике капкачны алабыз. Берсен менә шулай иттереп куябыз да, аңа таякчыкны урнаштырабыз. Ике сәйләнне безгә җеп ярдәмендә тоташтырып куярга кирәк булачак һәм нәкъ уртага куярга. Һәм икенче капкачны без өстән куеп, ябыштырып куябыз. Җиремнең кипкәнен көтмәс өчен мин боларның барысын да алдан ук ясап куйдым. Менә шулай килеп чыкты. Хәзер бер якка безгә давылҗыны ябыштырып куярга кирәк булачак. Булды. Безнең уенчыгыбыз әзер. Аның белән уйнау өчен бары тик аны әйләндерергә кирәк. Дуслар, сез дә һичшиксез мондыйларны ясап карагыз һәм нәтиҗәсен безгә җибәрегез. Ә бүгенгә исә шулар иде. Киләсе очрашуларга кадәр. Сау булыгыз!